Оқытушылар инде көріп алдылар мендегі сәләтні, андан соң абсолютный слух деп айтып қойдым бит әле бір жерде. Слух бойынша бик яхшы мен деп. Шулай деп әйткәннәр аңа. Әйткәннәр инде. Һәм шуңа күрә алганнар конкурска. Шулай дисеңме? Музыкаль сәләтең бар дип әйткәннәр. Үзе шулай диде. Менә аның хасәләтләрен тикшереп карыйбыз әле без. Уен безнең. Уенның исеме Аю басты кылакка дип аталар. Бер әфәнде, бурган мөмкин ират, я хатын кыз. Тушка керә дә инде юна. Юңа вакытта җырлыйсыңмы син менә үзең? Мунчада җырлап утырган бармы? Юкмы? Душта. Юк. Күпчелек тыңлаучылар менә шулай ишиләр икән. Күршеләр турында уйлыйм. Һәм менә монда шушы бер күрше җырлаганның тавышын яздырып алганнар. Яздырып алганнар монда. Ул нәрсәдер җырлый, сиңа танып белергә кирәк. Әйдә, Мыгырдана. Әзер булсаң тыңлыйбыз. Әйдә, беренчесе. тыңла. Бу уенда гөлминем чыгып керәс килә менә. Шушы. Бу Зөлфия Динуровның җыры түгелме? Мин белмим. Юк, шундай вальяжный җырлый, дигән шансон кебек. Тагын бер тапкыр тыңласак. Тыңлап карыйбыз. Әйдә, кызык. Мин үзем дә аңламадым бу җырны нәрсә икән. Юк. Моны аңлау айхай бик авыр итә. Аңлаган радио тыңлаучы да юктыр әле. Най. На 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 на. Менә шундый җырны үтәгә шундый. Та та та. Мен bilmedim bu şey. Агач турында бу җыр, агач. Агач. Акаен, син яшә, карама, син безгә. Йөрәгең саф синең. Монда Дмитриев уйнарга тиеш иде. Yararlı. Зиннуров түгел. Bizde bunda balıyık indi. Бирешмә. Яра. Айда ширатта. Ним белде? Яре? Бу бит таныш. Мылса бик Мин моны беләм. Шиялетта үтәгәндә бер ял итеп китә әле. Кушаган. Ул түгел. Ул түгел. Жанкай жанаш, дөрес түгел. Дөрес түгел. Эй, жанаш, дөрес түгел. Менә син аны мин булышып җибәрәм. Айдар Физрахманов. Ның популяр җыры инде ул, бик популяр җыры. Әтиәниләр киткәч яшьләр Җыела торган, шундый. бәйрәм итә торган. Ул яшь бит әле белми ул аның ише Yeşilini de әйберләрне. bilmiyorum. Min bilem bit. Sen- Daha da yaşırık. Ишетсәм беләмдер инде мин аны. Ишеткән бар. Ишеткән- Сезнең Бар, авылыгызда бар. бәлки бардыр әле ул. Андыйлар. Анда менә элек әби бабайлар уйнаган булганнар. Уйнар уйный торган булганнар. Күңелле иттереп. Яшьләр генә җыелышып. Язык салышлар уйнаганнар. Нинди өйдә җыелганнар алар? Әтиәниләр булмагач, ул булган О, Аллагый. Аулагый, аулагый, эй аулагый, аулагый. Аулагыйга йөрмәгән кыз. Егет күңелен яуламый. Юк, белмим бу җырны. менә монысын белергә тиешсең менә. Өченчесе. Өченчесе. Айда, тыңлап карыйк әле. Ова. Аны кем яздырган икән? Ленар Бугай. Я, хәям мин аны җырламый бит инде. На на нина. Min bilem. Мин дә беләм. Мин дә беләм. Тагын бер тыңлыйбызмы? Айда тагын бер тыңлый. Айда, бик матур җырлый бит. Тыңламыйча мөмкин түгел. Duet boşkara mı bu Бу jırını? дуэттер инде бәлки. Әллә нәрсә димә, булай да димә, шундый сүзләр юкмы икән монда? Yok. Yok. Алайса минем юк. Синең бармы Benim җавап? cevap var. Игорь. Юк, җавап юк. Бул үземә генә. Әлбәттә, Ризат, Зинира, Рамазановлар. Рамазановлар,